Кукмарада мәктәпкәчә яшьтәге балалар арасында оештырылган Каенкай балалар бакчасы командасы белемгә омтылыш номинациясендә җиңү яуладылар, кубок һәм җиңү дипломы белән бүләкләнделәр. Ярышларда балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр киләчәк эко-экспресс поезды дип исемләнгән иҗади проект якладылар. Бу уңышны мин республика һәм Кукмара районының зур горурлыгы дип саныйм. Балалар бакчасы хезмәткәрләре һәм ата-аналар кыйммәтле бүләкләр белән балаларны җылы каршы алдылар. Балалар, әтиәннәр һәм педагоглар өчен бик шатбыз. Әлеге мәктәпкәчә яшьтәге балалар булачак беренче сыйныф укучылары. Аларга алга таба да уңышлар юлдаш булсын. Район мәдәният йортында тантаналы шартларда район башлыгы Сергей Дмитриев балалар бакчасы тәрбиячеләрен мактау грамотасы, ә балаларны рәхмәт хатлары һәм бүләкләр белән бүләкләде. Бу поезд гадәти түгел, ул табигатьне пычратмас өчен кояш батареяларында эшли. Һәм без Голдберг машинасын җыю биремендә үтәдек. Кукмара балаларына инженер фикерләү һәм техник матдәләштерү нигезләре салынган. Киләчәктә дә аларның робот техникасы белән шөгыльләнүе планлаштырыла. Чөнки бу юнәлеш иртәгесе көннең киләчәге булып тора. Руслан Мөбәрәкшин, Адилә Шакирова, Марат Сабирҗанов, Азат Нигъмәтуллин, Татарстан яңалыклары.